Mene bizim büyük bir fotoğraflık jırları var. Ellikiler, uyullar, teftilevler, büyük jırlar. Şular arasında tağın bir pek matur halkımızın jırı var, Soğuylap diyen. Мен аны кішкенеден шул хәлде яратып җырлыйм. Ничек өйрәнгәнем мин аны, хәтта ул минем хәтеремдә калмаган. Бу сугыш җыры елларында чыккан җыр. Әгәр дә ялгышмасам, моны Җәүдәт Фәйзи ничектер Иделдә пароходта барганда бер хатын җырлавыннан ишетеп яздырып ала дип укыган идем. Җәүдәт Фәйзи булып дип истә калган ул. Менә бу җырның тарихы шул дип әйтәсем килә инде. Аннан соң бу җырны бик күп җырчылар җырладылар. Ул бик тә танылган җыр, аны халык бик тә ярата. Ул аерылышу турындагы җыр. Ул ниндидер бер ышанып көтү турындагы җыр. Ул бик тә шундый истәлекле җыр. Сугышка китәләр. Әйтә бит, томанлы көн, болытлы көн ди. Менә китеп бару, менә шул җырны күрсәткән. Ул сугыш барган җырларны күрсәткән. Ләкин бербер менә бу җыр нинди моңсу булмасын, анда яшәүгә карата бер омтылыш бар. Шуңа күрә ул безнең халкыбызның күңелендә ул бер кайчан да онытылмый торган халкыбызның алтын фондына керә торган җырларның берсе. Идел бит ул тирән бит ул тирән бит ул киң бит ул шул тирән бит ул киң бит ул караңгы төн болытлы көн без аерылган көн бит ул. Идел буйларына барсам әйтер идем Иделгә шул әйтер идем Иделгә. Минем кайгыларымны да алып кит дип диңгезгә. Минем кайгыларымны да алып кит дип диңгезгә.